Артем Пискуновның офисына килеп кирдек. Артем Пискунов. Карайлы, мин шундый бер ишеттем, имештер, Резидәгә син гашык булгансың беренче курста. Ә ул сине ошатмаган. Менә дөресен әйт инде, малай. Нигә алай булды ул, Аны Резидәдән сорарга кирәк инде, нигә алай булганын. Минем бер күрүдә гашык булды, аннан соң миңа аны яуларга туры килде инде. Ничәдер еллар буена. Шул. Ничәдер еллар буена. Күп кешенең шулай буладыр дип уйлыйм. Әлбәттә, еллар ничә 7 ел микән инде, 6 ел микән шул кирәк. 6 ел. 2000 Юк, ялгышам, 2004дә без укырга кергән булсак, 8дә, 9да йөри башладык. Менә ничә ел булды? 5, 6, 7, 8, 9. Менә 5 ел икән, ялгышам, 5 ел буе. Яулау ничегрәк булды? Башта ул сиңа нәрсә диде? Кит моннан, күрәсем дә килми дидеме? Әйт инде, Артем Пискунов. Тырышлары булгандыр инде, алай дип әйтмәде инде, ул сабыр кыз шуңа күрә. Нәрсә стилисең инде. Менә нәрсәгә шатмады икән соң, менә ничек уйлыйсың? Хәзер еллар узгач яшькәнегез бармы? Барсын да түкми-чәчми безгә сөйләлә. Менә камерага. Нәрсәсен, үзеннән сорау кирәк инде, нәрсәне шатмаганнан соң. Юк, бөтенләй ошамыйдыр ул миңа дип әйтә. Менә була бит кеше, менә кеше ошамый сиңа. Ошамый дип әйтү инде монда, менә киләчәктә аның белән бергә булу турында сүз алып барамдыр инде. Алып баргандыр инде ул. Кем белгән, нәрсә турында уйлагандыр, ләкин менә еллар узгач бергә булдык, Аллага шөкер. Шул. Мәхәббәт аңа да кагылгандыр, аның да йөрәгенә дип әйтергә кирәк. Менә ул яулау этаплары ничек булды? Айрышулар, ул сиңа анда әйтеп бүтән килмә, нимә әйдә шырашмый дип менә. Син әйтәсең бит, бик озак йөрдек дисең. Сабыр иде, тыныч иде, киләчәктә ничектер мин сине бергә күрмим, андый сүзләреннән яңгырамады. Шуңа күрә дә инде мин һаман үзенең мин гомумән үзенең теләгәнемә ирешә торган кеше, тырыша торган кеше һәм шуңа күрә мин ирештем, Аллага шөкер. Теләгегезгә ирештегез, малайыгыз әскәр, шулай бит? Шулай. Аңа ничә көн? 3 мартта туды. Әти булу сиңа ошыймы? Ничә инде шамасын әлбәттә шый. Аңа әзерләнергә кирәкме? Курслар бетергә кирәкме әти булыр өчен? Резидә менә Домда ниндидер курслар үтәләр дигән иде. Мин театрда да еш уйнагач, эшләрем дә булгач, шуңа күрә мин анда бара алмый калдым. Ул әти булу курсларына инде минем абыйларым, апам бар, бездә бик күп балалар үсте, шуңа күрә минем өчен ниндидер курслар кирәктер дип уйламадым. Һәм миңа калса, әгәр дә кеше тели икән, кирәк дип саный икән үзенә шундый курсларга үтү, әлбәттә кирәк. Әлегә мин теге ниндидер кимчелеген күрмим үтмәүнең. Йөрергә уйламыйсың курсларга, шулай бит? Юк.